Хәерле сәгатьтә хөрмәтле җыр моңга гашыйк тамашачыларыбыз. Һәммәгезгә күтәренке кәефләр теләп, чын күңелдән котлаулар тапшыруын башлыйбыз. Бүгенге иң изге теләкләребез, хөрмәтле юбилярыбыз Фәнүзә Мәхсүд кызы Арслановага багышлап язылган. Сезне җан җимешләрегез, балаларыгыз котлый. Исәмәт авылында туып үсеп, бүгенге көндә югары Яркей авылында игелекле гомер кичерүче, кадерле әнкәебез, ягымлы картыебыз Арсланова Фәнүзә Мәхсүд кызы үзенең күркәм юбилеен 80 яшен билгели. Кадерле кешебез, бердән-беребез, сине ихлас күңелдән шушы тантаналы көнең белән котлап, тазалыкның имәннәрдә ныклысын, гомеренең кояш кебек яктысын, озынын, бәхетләрнең көтмәгәндә килә торганын, иң зурысын телибез. Син безнең өчен иң якын, газизләрдән газиз, сөекле һәм сөйкемле кешебез. Тормышыбызда безгә якты маяк булып балкып, юл күрсәтеп, безне хәстәрләп, яратып, безнең өчен җан атып яшәгән кешебез булу белән без шиксез бәхетле. Улы йөрәкле, киң күңелле, сабыр җанлы, түземле, тырыш бердән-бер әнкәебез, картыебыз син безнең. Сөекле әнкәебез яшьлегендә Кызыл Күч авылы егете, әткәебез Мөдәмир Сәйдгали улы белән танышып, кавышып, безгә 6 сабыйларына гомер бирәләр. Матур гына яшәп ятканда, әткәебез бик яшьле гүр иясе була. Әнкәебез бер үзе итәк тулы берсеннән-берсе бәләкәй 6 бала белән торып кала. Әнкәебез сынган канатлары белән безне 6 сабыен яратып, җил яңгыр тидермичә яхшы итеп тәрбияләп, бәләкәйдән үк эш сөяргә өйрәтеп үстереп, барыбызга да изге фатихаларын биреп, олы тормыш юлына чыгарды. Бүген, Аллага шөкер, барыбыз да башлы күзле, үз дөньяларыбызны булдырып, балалар үстереп, әнкәебезнең йөзенә кызыллык китермичә матур итеп яшәп ятабыз. Бүгенге көндә әнкәебез төпчек улы Алмаз, килене Оксана, аныклары Айгөл һәм Ләйсән белән бик матур, тату гомер кичерәләр. Без аларга зур рәхмәтлебез. Әнкәебезгә олы кадер-хөрмәт күрсәтеп яшәгәннәре өчен. Кайчан гына туган йортыбызга килсәк тә, ачык йөз, ихлас күңел белән каршы алып, тәмле сыйлар белән сыйлап озатып калалар. Күңелдә тынычлык уятып, яхшылыкка омтылып, кызларына, улларына, киленнәренә, кияүләренә, аныкларына олы терәк, үрнәк булып яши безнең бердән-бер әнкәебез. Килер көннәребезгә матурлык өстәп, төпле киңәшләрен биреп, безнең шатлык сөйнешләребезгә куанып, һәммәбезгә дә кирәк һәм терәк булып, бер кайчанда кайгырмыйча гына гомер кичерүләреңне телибез. Син газиз, үрнәкле әнкәй булып яшисең безгә. Сиңа сокланабыз, тиңләшергә тырышабыз. Синең белән горурланып, синнән үрнәк алып яшибез. Карап торган кешебез, таянычыбыз һәм терәгебез син, безнең әнкәебез. Шулай туган нигезебезне балкытып, исәнлек саулык белән безне һәрчак шулай сагынып, җылы карашларың, тәмле ашларың, ихлас елмаюларың белән тагын бик күп еллар көтеп торсаң иде. Без дә сине шатландырып, сөендереп кенә яшәтергә тырышырбыз. Рәхмәт сиңа, әнкәй, барысы өчен дә. Олы юбилеең котлы булсын. 80 яшь ул кеше гомеренең яулап алган ныклы баскычы. 6 балаңның тирән тамырлары, алтын күзләренең ачкычы. 80 яшь ул матур чак, 100гә дә җит әнкәй, бәгыребез, яшәү серләрен белгән кешеләргә ул да аздыр әле, кадерлебез. Без килербез әнкәй кышлар булып, сайрап кына синең яныңа. Без беләбез, сөенәбез әнкәй, без бәхетле, бу дөньяда синең барыңа. Син булганда безгә яшәү ямле, игътибарың безгә көч бирә. Бәхетле көннәрне озынайтып, яшик әле шулай, гел бергә. Сине яратып, балаларың Мөҗәгыйдән, Зөләлә, Салават, Зиләрә, Фәүзия, Илмир,
Фәнзилә, Айрат, Азат, Фәнилә, Алмаз, Оксана, 13 ынығың, бір ынықашың. Хөрмәтле Фәнүзә Мәхсүт кызы, 80 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Балалар, ынық-ынықашлар куанышында каршы алырга язсын киләсе елларны да. Исәнлек, саулык, жан тынычлыгы, имин көннәр теләп, сезгә җыр моңларыбызны тапшырырга ашыгабыз. Котлы булсын әни туган күнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа, узак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәнҗемәші әни үскән шақта, түрлі шақларыбыз буладыр. Яхшылыкларыңны безгә бирдең, синнән генә үрнәк алганбыз. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Яшәле әни безнең өчен, бу бит әле гомер уртасы. Якыннарың, балаларың белән күп гомерләр булсын үтәсе. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Син бар әле безгә таяныш.
таянып